TMTV Production һәм Три богатыря торак комплексы тәкъдим итә. Яңа ел төнендә Татмус ТВ каналында караоке батл. Бер-берегездән әзрәк клип алсагыз, ни була? Җырчылар җыелган җирдә. Илдар, ярар бүген генә булса да 4 хатынлы булып тор. Бәлки сиңа ошап китәр. Yo, аңа ошавыны шар, гүзәлгә ошамас бу, вообще бердә. Биредә иң популяр җырчылар һәм иң кызыклы уеннар. Син күрдеңме хип-хопны ничек биергә кирәк? Минем үземнең хип-хоп. Яңа ел төнендә телевизор кабызу өчен бердән-бер сәбәп. Монда җәмәгать бернинди шухыр-бухыр юк. Тапшыруның генераль партнеры Три богатыря торак комплексы. Кичәнең партнерлары Изумруд ювелир кибетләре, Татар чәе, Җаным коттедж бистәсе, Казанның Бауман урамында урнашкан Восстание машин музее. TMTV